Біз бит инде репертуарный театр, күбрәк без балалар өчен, яшьләр өчен эшлибез. Шул нәүбәттән быелгы репертуарда, быелгы сезонда без балалар һәм яшьләр өчен ике спектакль тәкъдим иттек, һәм яшьләр өчен, олылар өчен дә без спектакльләребезне тамашачыларга тәкъдим итеп торабыз. Менә өр-яңасы Туфан Миннуллинның «Алты кызга бер кияү» исемле комедиясе. Аны үзебез телдә үзгәрттек, аны супер кияү исемле иттереп яңартып, тамашачыларга ничектер яңа булсын дип исемен үзгәрттек. Исеме бер әйбер, ләкин әлеге пьесадагы герой безнең Россиянең атказанган артисты Нуриәхмәт Сафинга бөтен таләпләргә туры килә торган герой инде. Ягъни ул әлеге әсәрдә ул аксакал кебек, ягъни алты кызның өйдәге кечкенә драмалары, кайбернең зур драмаларын, күңелсез хәлләрне, гомумән тормышта булган уңайсызлыкларны кичергән хатын кызлар белән эшли Рәхмәтулла Хөрмәтуллович дигән бер герой. Һәм үзегез беләсез, хатын-кыз коллективында ничектер яңача, ниндер әйтик анда, ирләр коллективында ул бер төрле яшисең, ә хатын-кызлар коллективында ул икенчерәк. Менә әлеге абзый дип әйтим анда, Рәхмәтулла, бу коллективта, бу хатын-кызлар коллективында аксакалга әверелә, үзе дә сизмәстән. Бу спектакль булып бер тапкыр зур театрда яңгыраган иде. Менә мин әйтәсем килә, аның хәзер яңа сулышы туды. Яңа пласты яңадан ачылды кебек. Ул кемнән тора? Ул инде әлбәттә теге иҗат төркеменнән һәм Нурия абый Сафинның үзеннән тора. Чөнки Нурия абый үзе халәте буенча, яшәеше буенча менә шундый аксакал кебек ул. Безнең театр хезмәткәрләре өчен дә, коллегалар өчен дә. Һәм аның менә көтелгән матур юбилеена, 70 еллыгына без әлеге әсәрне сәхнәгә куйдык. Аның премьерасы булды. Ул озын гомерле спектакль булачак. Чөнки Нурия абый уйнаган, Нури Сафин уйнаган һәр спектакль озын гомерле булачак. Ул әйтик, шундый классик традицион артист, аның һәр спектакле дә озын гомерле булачак. Шунысы белән кызыклы бу пьеса. Әйткәнемчә, бу пьесада алты кызның матур, әйтик, куштырнаклар эчендә биографиясе билгеләнгән. Бу мондый пьеса театр өчен бик кыйммәтле пьеса, чөнки үзебез беләбез, хатын-кызлар өчен героиняларны читләтеп узалар драматурглар, ә бу чиракта Туфан абый алты кызга да шәп рольләр бирә, һәм аны безнең актрислар ике составта искиткеч кызык иттереп, җаны белән, бөтен күңеле белән рәхәтләнеп әлеге спектакльдә уйныйлар, кичерәләр, аны яратып эшлиләр. Бу актуаль проблемаларны үзләренең героинялар аркылы тамашачыларга әйтер сүзләре бар. Туфан абый һәр вакытта гениаль әйберләр яза. Аның әсәрләре әйтик, 1-2 ел куелмаса, бер күпмедер вакыттан соң әлеге әсәргә режиссерлар, артистлар яңадан кайтып куялар, яңадан кайталар. Чөнки Туфан абыйның әсәрләре һәр вакытта мәгънә белән корылган. Мәгънә белән корылган, хәтта комедия булса да, анда тамашачының күңеленә үтәрлек фикер бар. Шуңа күрә монда тәңгәл килде драматургның шәп булуы. Нури Сафинның әйтегәндә менә шундый юбилеена матур бүләк, һәм кызларга, безнең хатын-кызларга инде ул шушындый алты кызга да роль булуы, ул театр өчен бик кадерле, бик кыйммәтле әйбер булды. Без бу сезонда әйткәнемчә балаларга да спектакльләр тәкъдим иттек. Менә безнең театрда шундый актриса бар, Зарина Хөснуллина. Ул безнең театрның спецификасын теге күз алдына китереп, Убер-шоу исемле әкият язды. Һәм без аны менә күптән түгел балаларга тәкъдим иттек. Шулай ук
Рәдиф Сәгъди яшьләр өчен Гашыклар утравы исемле комедия безгә язып китте. Ул безнең заказ белән язды ул әсәрне. Һәм әлеге спектакль ул шулкадәр уңышлы булып чыкты. Аны яшьләр генә түгел, урта буын, олы буын да рәхәтләнеп карый, чөнки ул мәхәббәт турында. Ләкин мондагы бу мәхәббәт сынавын яшьләр гади көнкүреш кыссаларында гына түгел, алар күккә күтәрелеп, вертолетлардан сикереп, парашюттан сикереп инде, парашюттан бер-берсе белән сикереп, алар мәхәббәтләрен ныгытып, һавада никах кылып, алар шулай итеп бергә очып җирдә кавышалар. Бу шундый фантастик комедия, ул яшьләр өчен бик кызык. Күбрәк бу спектакльне без инде татар-башкорт егетләре хезмәт иткән округларда, частьларда тәкъдим итәбез һәм булгырлап бара әлеге спектакль. Шунысы кызык, әлеге спектакль татар телендә барса да, аны башка милләт вәкилләре дә аңлап карыйлар, чөнки ул шулай куелган ки, анда тел әйтгәндә безнең татар теле берәйбер күбрәк ул корылган биюгә һәм пластик күренешләргә, ягъни пластика теленә күчерелгән спектакль. Менә шундый ике спектакль. Күптән түгел Абдулла Кариевның инде 130 еллыгына багышланган шулай бер премьера булды безнең. Артист исемле Анар Кайл Зайдулла безнең өчен язды. Шулай ук безнең театрда яшь режиссер, артист Илфат Камалиев, шундый Алексей Попов дигән бер шундый үзенчәлекле драматург бар. Ул Ширбәт ае исемле комедиясын безгә тәкъдим итте. Без аны шундый камерны иттереп яшьләргә куйдык. Илфат Камалиев куйды аны. Ул санаторийларда, гимназияларда, менә шушындый теге республикадан чит төбәктә урнашкан халык өчен менә үзенчәлекле шундый спектакльләр килеп чыкты. Бу инде үткәннәр, киләчәгебездә безне нәрсә көтә? Яңа бинага күчү. Яңа бинада, әлбәттә, ачкан чиракта, ачабыз без аны Алла бирсә, безгә яңа әсәр кирәк. Менә бу әйтик үзгәрешне көтеп, мин Рузал Мөхәммәтшинга шундый бүтәнеч белән мөрәҗәгать иттем. Безгә балалар өчен, яшьләр өчен мюзикл язу. Һәм ул язды. Моннан 2 ай элек искиткеч әсәр килеп чыкты. Аның музыкасын Зөлфия Раупова язды. Июнь айында, июль, аннан август айында әлеге әсәр өстендә без бик нык тыгыз эшләп, Алла бирсә, күзгә аның премьерасын яңа бинада, яңа мюзикл белән без үзебезнең эшчәнлегебезне тагын бер испатлыйбыз, тагын бер тапкыр күрсәтәбез үзебезнең талантлы икәнлегебезне, кирәкле икәнлегебезне күрсәтеп без яңа бинада, яңа әсәр белән 31-нче сезонны ачып, Алла бирсә, теге иҗади юлны тагын да киңәйтәсе килә инде. Менә шундый үзгәрешләр булырга тора, шундый күңелле мизгелләр булырга тора. Һәм әлбәттә яшь кадрлар турында уйлыйбыз. Менә театр училищесыннан, мәдәният һәм сәнгать институтыннан яшьләр безгә быел эшкә керәчәкләр, 4 егет. Аның берсе Илдар Гатауллин режиссерлык курсын бетерде, ул минем шәкерт. Ул Сирано де Бержерак исемле драманы сәхнәләштерде, диплом эше итеп күрсәтте, бик кызыклы, үзенчәлекле яшь режиссер булырга күренә. Ул безнең театрда режиссер штатында эшли башлаячак, һәм театр училищесыннан 3 егет киләчәк. Безнең булай да яшьләр күп, кызлар бик күп. Менә шулай яңа спектакльләр белән, яңартылган труппа белән Алла бирсә, безнең тормыш кайнаячак дип өметләнәбез. Һәм без көтәбез, шул ук менә Курчак театрында, Курчак театр бинасында без эшләдек инде 4 елдан артык. Тиздән күчәбез көзгә, тамашачыларны көтеп калам. Тамашачылар менә теге
салган сукмакны онытмыйча яңа йортка килүләрен көтәбез, чөнки аларга тәкъдим итәсе, аларга күрсәтәче безнең бик күп спектакльләребез бар. Менә шул бина булма сәбәпле алар онытылып торды. Алар кайбер артистларның әйтик анда картаюы аркылы, кайбер артистлар анда башка җиргә күчү сәбәпле күп кенә спектакльләр безнең читтә калды. Менә аларны яңартырга, аларны яңадан торгызырга аерым бер вакыт кирәк булачак. Ләкин безнең куйган спектакльләребез ул Юсуп Зөләйха, Саксык. Анда яшьләр олылар өчен Тукай трилогиясе менә яңа бинада яңгырар дип өметләнәбез. Һәм Шекспирның Король Лиры тискәрегә авызлыгын яңадан яңартып, яңа бинада тамашачылар белән уртаклашасы килә, аларны көтеп шатландырып бергә яшисе килә.